Мәркәзебез Казан тагын кунаклар кабул итте. Россиянең 67 төбәгеннән, 27 ерак һәм якын чит илләрдән, Татарстан районнарыннан 500 хатын-кыз 2нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары съездына җыелды. Арада Удмуртия делегатлары да. Оештыручылар Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты һәм аның каршындагы Аккалфак хатын-кызлар оешмасы. Эшлекле җыенның һәр минутын видеотасмага төшерү мөмкин түгел, әмма эчтәлеген ачып салырга тырышырбыз. Сезне үзебезнең Казан шәһәре Совет районы ямьле матур Шулпан бакчасында күрүебезгә ихлас шатбыз. Ә безнең никадәр шатлануыбызны белсәгез, биредә Можга шәһәрендә 30 ел хезмәт куйган, балаларга татар телендә укыткан Надия Валиева эшли булып чыкты. Төрле милләт балалары йөрүче, татар телле тәрбиядә булган бу бакчада аның тәҗрибәсе үзе бер хәзинәдер. Шигырьләр яза, уздырыла торган чараларда аның методик кулланмалары ярдәм. Тәрбиячеләр һәм балалар съезд кунакларына гаҗәеп программа тәкъдим итә. Өстәлгә төрле милләт сыйлары куела торды. Балалар татарның гына түгел, Татарстан халыклары мәдәнияте белән танышып үсә. Араларында талантлар үсә. Кунаклар арасында 22 ел Израильдә гомер кичерүче Закира Зарипова да бар. Шушы җырны ул телефонына төшереп талды, күз яшьләрендә яшермәде. Әти-әнисе Татарстанда туып үскәннәр. Улын да әби бабасының туган туфрагы торта икән. Минем улым монда киләсе килә. И хатын аларга. Тап монда татар кызы әйтә. Үзен митә татар кебек. Мин әйтә, что мин муслим. Мин татарин и монда торасым килә. Балаларны чын милли рухта үстергән мөмкинлек тә бар. Шушы бакчагына мисал, аулак үй күренеше кысаларында сабыйлар фольклорны һәм гореф-гадәтләребезне белүләрен күрсәтте. Аккалфак оешмасы хатын-кызлары биредә еш була, тәрбия минутлары уздыра икән. Һәр эшендә бик зур җаваплылык хиссе тоеп башкарабыз. Билгеле инде бәйрәмнәребездә яшь үтә, әмма бу инде безнең аккалфаклылар, алар алдында беренчедән алар безнең хөрмәткә лаек хатын-кызларыбыз, әбиләребез, әниләребез чын йөрәктән бөтен күңелебезне биреп, балаларга да шушы очрашуның тәмен татырга өндәп аларны кыстап дигәндәй бик матур күңелле очрашу булды бу. Ләззәт алып, монда җылылык алып шу бакчадан китәбез. Балаларга, хезмәткәрләргә бик зур рәхмәт. Безнең татар халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын безгә күрсәткән өчен, безгә аларны тапшырган өчен без аларга мең рәхмәтле. Үзебезгә менә ижога инде күп идеялар белән кайтып китәбез. Кайткачын тагын инде шушындагы алган алымнарны кулланып, тагын да яхшырак эшләп калырбыз дип ышанып калам. Кәрим Тинчурин исемендәге театр сәхнәсе хуҗалары да балалар булды. Анда татар кызчыгы, татар малае бәйгесе узды. Сойлап алу турлары февраль айында булып, анда 150 бала катнашкан. Финалга 16-сы узган. Тырышырга туры килде дә йөзек салыш, йомгак чорнау, чыбрыкы кебек уеннарда катнашып, җырлап биеп, шигырь сөйләп, такмак әйтеп. Жюри катнашучы 16 баланы да билгеләп үтте, дипломнар тапшырды, велосипедлар бүләк итте. Без аларны әле балалар каналы Шаян ТВдагы тапшыруларда күрербез. Һәм шундый бәйге үзебездә дә узар дип өметләник. Җитди чыгышлар инде Габдулла Тукай исемендәге филармония бинасында яңгырады. Биредә пленар утырыш узды. Фаида Татарстан столлары кул эшләре күргәзмәсе. Милли бизәкләр белән балкучы алкалар, күлмәк камзуллар, мендәрләр, савыт саба, яшьләр дә, олылар да канәгать калырлык. Съездның иң яшь делегатына 16 булса, иң өлкәне 74 яшь иде. Экранда якташыбыз дисәк тә ялгыш булмас, мәгърифәтче Габдулла Бубыйның милләтнең нигезе гаилә, гаиләнең нигезе хатын дигән сүзләре. Тарихка күз салсак, Бөтендөнья мөселман хатын-кызлары съезды беренче тапкыр 1917 елның 24 апрелендә Казанда уза. Аңа Россия төбәкләре, Кавказ, Кырым, Төркстан, Польшадан
90 делегат һәм кунак чакырылган була. Тарих фәннәре кандидаты җәмәгать эшлеклесе Тәпминә Биктимирова әйтеп узганча, хатын-кызларның ул вакытта сыйзлар уздыру тәҗрибәсе булмаса да, ул бик нәтиҗәле үтә. Ак калфак оешмасы рәисе Кадрия Идрисова татарның танылган мәгърифәтче, җәмәгать эшлеклесе булган 100 хатын-кызның тормыш юлын, эшчәнлеген яктыртучы китап чыгарга кирәклеге турында әйтеп үтте. Делегатлар үзләре яшәгән илләр, төбәкләрдә башкарган эшләре турында сөйләде. 3 ел дәвамында апрель башында шәл бәйле осталарын, дондыклы шәл бәйләүчеләрне, шушы һөнәргә өйрәнүче балаларны Оренбургның төрле төбәкләреннән җыеп, районнар арасында күргәзмә, бәйге уздырабыз. Гомер кичерә хәзер 1500 кеше татарлар, һәм шулай 100 кеше Сидней шәһәрендә яши, һәм 30дай Мельбурн шәһәрендә яшиләр. Инде еракта яшәсәк тә үз халкыбызның телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калырга бик тырышалар австралия татарлары. Сабантуйлар, Тукай кичәләренә, Курбан гаетләренә, Рамазан гаетләренә, төрле дини бәйрәмнәр, ифтарлар үткәзәбез, Алла бирсә, Рамазан вакытында. Съезд Калфак туе белән тамамланды. Әкият Курчак театрында. Анда да сүз телебезне саклаудан башланды. Чараның кунагы танылган язучы Аяз Гыйләчевнең тормыш иптәше Нәкый апа улларын, оныкларын чын милли рухта тәрбияләү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Аяз аганың истәлекләрендә мин татар дөньясына 3 татар үстереп бирдем дигән юллар бар. Искәндәр Галим, тарихчы, Мансур драматург, Рашат табиб эшмәкәр. Үзләре дә, балалары да татарча уйлый, сөйләшә һәм шулай булырга тиеш дип саныйлар да. Без бит урыс баласы, ой, ничек матур итеп урысча сөйләшә дип әйтмибез, әйме? Нишләптер татар баласы татарча сөйләшкәндә гаҗәпләнәбез һәм сокланабыз. Ой, ничек кына синең балакай татарча сөйләшә дип. Менә без качан гаҗәпләнми башлыйбыз татар баласы татарча сөйләшкәнгә. Менә без ул вакытта үзебезнең максатыбызга ирешкән булабыз дип саныйм. Менә без нормаль, зур, көчле, җаваплы милләт булып формалаштык дип саныйбыз. Менә татар баласының татарча сөйләшкәненә без гаҗәпләнмәсәк, менә ул була нормаль күренеш дип саныйм. Туган телне белүне мин асыл ташлар тулы сандык белән тиңләр идем. Әгәр дигән туган телеңне беләсең икән, синең күңелең дә нәкъ шул тулы сандык кебек. Һәм әгәр дигән синең ул сандыгың тулы икән, синең алдында бүтән юллар да ачылачак, бүтән сандыклар да, бүтән ачкычлар да ачылачак. Мин моңа һичшиксез ышанам. Очрашу җыр-бию остаханәләр белән үрелеп барды. Bir дә шулай ук төбәкләрдә уңышлы эшләп килүче Ак калфак оешмаларын билгеләделәр. Удмуртия татарларының милли-мәдәни автономиясе каршындагы Ак калфак оешмасы җитәкчесе Бриллиант Абдрахманова милли бизәкле калфакка лаек булды. Ижауда Әгерҗе районыннан чыкканнарны берләштерүче якташлар оешмасы таркалганнан алып 20 ел дәверендә очрашулар узмаган. Яңарту тәкъдиме белән Марс Гатаулин чыга. Өлкән кешеләр бар, аларның әти-әниләре, туган йортлары беткән, шушы үзебезнең туган як, туган төбәк турында ишетеп, аның халкын күрү аларга бер җылылык бирәдер дип саныйбыз. Алар әз генә булса да үзләренең туган якларына кайткан кебек хисләр булсын өчен. Мин Шәде буенда үстем, Шаш буенда, Су буенда үстем, Иж буйларында булдым, Сабантуйлар буладыр Иж буенда. Барсы да искә төште инде. Казан ерак, Удмуртия башкаласы кул сузымында гына. Мәктәпне бетереп күпләр укырга керергә шунда китә, шунда эш таба. Әгерҗелеләр барам дип түгел, Ижауга чыган дип сөйләшә. Якташлар оешмасы таркалса да, арада бәйләнешләр үзелгән дигән сүз түгел. Балалар бакчалары, мәктәпләр милли тәрбия һәм белем бирүдә тәҗрибә уртаклаша. Иҗади дуслык нык. Ижау татарлары тормышында да Әгерҗе районыннан чыккан кешеләр актив әйдәп йөри. Таң Шулпан ханым да очрашуга бар эшләрен калдырып килгән. Туган районы талантларын ишетү үзе бер вакыйга. Көмеш телле гармон ансамбле хәзер күп төбәкләрдә билгеле. Районнарында тормыш сыйфаты да яхшыра бара һәм авылларны төзек тотуда читтә яшәүчеләрнең дә ярдәме бар. Мәлімем әнейім сен ауылда, әтейім әнейім соған негізім бар.
Biz koçta beremiz, ziyaretler beremiz, maçlarda hayırlar beremiz. Туганнарыбыз шунда ен. Көчебездән килгән кадәр узышка тырышабыз. Очрашуга килгәннәр якташлар оешмасын яңарту кирәклеген хуплый. Очрашуны киләсе елда тагын да киңрәк, Әгерҗе районының тарихын, бүгенгесен яктыртучы күргәзмәләр оештырып, тагын да күбрәк үзешчәннәрне тартып уздырырга ниятлиләр.